Бу галәмдә бер-берсенә охшаган кар бөртекләре дә юк дип әйтәләр. Менә гаиләләр дә бер-берсенә охшамаган. Алар һәрберсе үз язмышы белән. Без сезне Чүпрәле районының Шланга авылында яшәп ятучы Мәхмүтовлар гаиләсе белән таныштырасыбыз килә, хөрмәтле тамашачылар. Әссәламу алейкум, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Вәгалейкум әссәлам, бик әйбәт. Әйдәгез, мин таныштырып китәм. Сезнең яныгызда утырган әниебез безнең, иремнең әнисе Дания ханым була. Yanımda İrem, Radik, üzüm Gülnaz. Bu keçi ulubuz Radik. Ilı ulubuz işte kayta almadı. Kilinimiz gene kayttı balası bilen. Kilinimiz yanında oturgan indi etiyibiz. Һөнәрленең кулы алтын ди халкыбыз. Алтын куллы балта остасы Радик белән математика укытучысы Гөлназның юллары 1997 елны иске Чүпрәледә кисешә. Гөрләтеп туй ясыйлар. Киленне кызлары кебек каршы ала Радикның әтиянисе. Кайнанам икенче әнием булды. Рахмәт аларга, кайнатам әтием, кайнанам әнием булдылар. Һәр вакыт ярдәм итеп тордылар. Якыннарыңның ярдәмен тоеп яшәмәсәң, тормыш арбасы авыр шул ул. Мәхмүтовлар бик тату бердәм гаилә. Радионың сирен менә ничек аңлатам. Безнең кебек булырга инде яхшы эшләргә, кешегә тыңнарга. Шул. Ялга булмаска бу тормышта. Барсы да тырышлыктан килә, шулай бит? Тырышлыктан килә. Үзең тырышмасаң беркем дә китереп бирми. Йортка ират белән җылылык, хатын-кыз белән яктылык, бала белән шатлык керә диләр. Мәхмүтовлар гаиләсенә шатлык китереп, беренче балалары Ленар туа. Көннәрдән бер көнне гаилә киңәшмәсендә алар тагын бер җитди карарга килә. Киңәштек тә ирем белән үзебезнең бер генә балабыз булды инде. Шулай саулык ягыннан тагын бала алып кайтырга насип булмады безгә. Операциялар күп кичердем мин. Шуның өчен бер бала белән генә калмыйк дидек. Киңәштек тә тагын бер бала алырга булдык. Дөнья башкалар язмышына битараф булмаганнар белән матур ул. Гөлназның килендәшләре дә үсендереп җибәрә. Мин инде Гөлназ апага гел киңәш бирдем, бик саваплы эш дидем. Күрергә бардык та иң беренче мин кирдем, ирем кирмәгән иде әле. Чабы-чабы килеп кулыма ябышты. Шуннан кулымны җибәрмәде. Без киткәндә башта бит әле танышып бирдек. Bir-iki mərtəbə barıb gördük, şundan sonra aldıq. Kilib, üz ənisi kimi qabul etdi. Qolumdan ayrılğanda indi, mənə gitirgə vakit jitkəç, yılab qaldı. Birinci çaraşudan. Istələr hazırlab, barımızda tuğanlar zıyılıb tırdık. Şala ikinci günü anırga indi tağı. Müslüman, indi, üzübüzçə indi tağı isim, Kıçkırttık, şılay bəbi çayı bulgan gibi zıyılıştık. Radikni alıp kayttık da ol əli bizning bilən tatarca söyləşə bilmeydi, rusça gına söyləşəydi. Ең birinci üzümüzning tilibizga аны öyrətdik, tatarca söyləşirgə. Şol vaqtda yardımçıl bulurga, iyilikli bulurga. İr yigitler indi alar her vakit әтисе yanında. Mine iki bala östürdüm, ikisi de ir yigitler buldular. Көбісінше алар әтилер yanında östü. Мәхмүтовлар гаиләсендә яши башлаганда Радикка 3 яшь ярым булса, хәзер инде ул Чүпрәледә техникумда укый. Хуҗалыкта беренче ярдәмче дия әтиянисе. Булар асырыбыз, ярдәм итәм. Ярый инде авыл җирендә ярдәм итмичә булмый, Радик, шулай бит? Җигет кеше инде бигрәк тә. Малай яннан бер дә китмәде, үзем трактордан иткән, эшләгән җиргәндә гел янымда иде, гел тракторда. Мәхмүтовлар гаилә корып җибәргәнгә 30 елдан артып киткән. Инде олы улларының да гаиләсе бар. Аныклары, нәсел дәвамчылары камил үсеп килә. 21 елда мин бу гаиләгә килен булып төштем. Мине бик әйбәт кабул иттеләр, үз кызлары кебек. Әлеге гаиләгә кергән һәр кемне туганнары кебек каршы ала Мәхмүтовлар. Нигез хуҗасы Радикны техникага хирыс диләр. Радик күп кырлы кеше ул. Ул стамеханизаторда, ул плотникта, ул урманчыда, һәм авылда барлык булган иҗтимагый эшләрдә, җәмгыять эшләрендә бөтенесендә дә, субботникларда булсын, бөтенесендә бик актив.
Авылда калып төп нигезне бетермей яшәп ятучылар көннән-көн сирәгәя. Мәхмүтовлар гаиләсе шул сирәкләрнең берсе. Авылда яшәп була, иренмәсәң, тырышсаң, бөтен һәр бер авылда. Бөтен нәрсә үзеңнән килә. Туры эшләргә кирәк. Тырышырга кирәк шул. Максат куеп әйме? Да, максат куярга кирәк. Менә Гөлназ, синең матур туфлилар киеп район үзәгендә яшисең килмәдеме соң? Матур туфлины бит монда да киеп була. Киябез аны, Аллага шөкер. Бартында киялсәң. Киябез дә эштә булган бит инде анда төрле мероприятиялар була. Гөлназ ханым Шланга мәктәбендә математика укытучысы. Ул гади укытучы гына түгел, мәктәбен дип яши ди авыл җирлеге башлыгы. Балаларның уй-хыялларына, җан авазына, күңел җәрәхәтләренә сизгер, игътибарлы үрнәк укытучы. Гөлназны Шланга кызы дип тә әйтергә була. Ул бу авылда туган. Әтисе мәктәптә директор, әнисе укытучы булып эшләгән. Шланга авылына багышланып язылган җыр сүзләре дә Гөлназга, гомумән Мәхмүтовлар гаиләсенә туры килеп тора. Урман суларын калдырып юк минем китәчәгем, Ышлангам синдә язмышым, үткәнем киләчәгем. Ышланга урманы куе, аланында җир җиләк, саф һавасы, тәмле суы, җаннарга бирә сихәт. Мин үзем дә бакча эшләре яратам, менә помидорлар üzüntülerin yasab üstürüp Ежей буе шулар белән мәшкиләбез. Шекер. Ярты кыштаттан инде расаталарын ясарга. Син ясап бирәсеңдер әле яларын үстерергә, әйме? Коробкаларын ясап бирәбез. Яхшы, бигә бит, аннар бит бергә ашыйсың. Да. Тәмле була инеке, әйме? Ашага да тәмле. Уңганмысың, Гөлназ? Уңган, Аллага шөкер. Нәрсәләр эшли тагын? Бөтен нәрсәне эшли. Һәр эшкә оста Гөлназ Мәхмүтова Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының телләрне, мәдәниятләрне, традицияләрне саклау һәм үстерү өчен күкрәк билгесе белән, шулай ук күп еллык намуслы хезмәте өчен почетлы остаз билгесе белән бүләкләнгән. Район күләмендә минем яраткан укытучым номинацияләрендә дә җиңүче. Эшләгәнне күрә белүчеләргә рәхмәтле Гөлназ. Әмма аның өчен иң зур бүләк балалары игътибары. Бик зур рәхмәт аларга. Исән сау булсыннар. Озак яшәсеннәр. Шөкер, бу гаиләдә озак яшәү киңәшләрен бирүчеләр дә бар. Дания апа белән Фәүзилҗан абый 54 ел гомер юлын бергә кичкән. Тормышта ничек яшәргә? Бер-берең белән сүзләшергә түгел, ырышырга түгел, кеше әйберенә тияргә түгел. Сабыр булырга инде, береңне-берең тыңларга шулай. Киңәш табыш итеп яшәгән гаилә, кунакчыл, табыны мул, һәр вакыт әзер була. Үз тормышыгызда шундый җаваплы адым ясагансыз, сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер инде сезнең субханалла 2 улыгыз бар. Келинегез дә бар, оныгыгыз да бар. Киләчәктә алар әле тагын ишәйсен оныкларыгыз, аларның да бәхетле булуын күрергә язсын. Менә шулай бергә-бергә әби белән бабай да булгач бит әле ул тормыштагы да түгәрәк, озак еллар бәхетле булып бергә-бергә яшәргә язсын. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне Чүпрәле районының Шланга авылында яшәүче Мәхмүтовлар гаиләсе белән таныштырдык. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. 2024 ел тамамланырга санаулы көннәр генә калып бара. Хөрмәтле тамашачылар, сезне өйгә илтүче юл тапшыру аша шит балаларны үзләренеке итеп тәрбияләгән 24 гаилә язмышы белән таныштырдык. Татарстанда барлыгы ятим яисә ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган 8500 бала исәптә. Шунысы сөенечле, узган ел белән чагыштырганда аларның саны 1000 балага кимегән. Киләсе яңа елда ятим балалар саны тагын да кимесен, өйгә илтүче юл тапшыруында катнашкан гаиләләр кебек киң күңелле, кайгыртучан кешеләр киресенчә артсын иде. Бала бәхетле булсын өчен күп кирәкми, бары тик әтияни, гаилә кирәк. Гаиләң белән үз өеңә кайтып керү зур байлык. Гаилә бәхет ачкычы ул. Гаилә булу зур шатлык.
Тапшырының иҗат төркеме исеменнән сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз, якынлашып килүче яңа 2025 ел белән тәбрик итәм. Саулык, сәламәтлек телим.